Яңалыклар чыгарылышы үшін башлап жиберді. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кеш. 20 сумнан 22 сумға шалының жәмәғат транспортында йөрү бәясе артты. География һәм информатикадан сынау үтелді, математикаға әзірлік башланды. Бүгіннән бердәм дәүләт имтиханнарына старт бирелде. Татарстанның төп әдәби журналы 1135 санын чыгарды. Казан утларына 95 ел. Бүгіннән жәмәғат транспортында йөрү бәяләре 22 сумға күтәрелде. Моңа пассажирлар гына түгел, машина йөртүчеләр дә шат түгел. Соңгы тапкыр бәяләр нәкъ 1 ел элек арткан иде, 17 сумнан 20 сумга. Безнең хәбәрчеләребез халык фикерен тыңлап кайтты. Башта бәяне 3 сумга күтәрергә булганнар. Нәтиҗәдә дәүләт комитеты 22 сумда тукталган. Бу бәя барлык төр транспортка куела: газельләр, зур автобуслар, трамвайларга. Пассажирлар яңа бәя үзен акламый дип саный. Многовато, конечно. Из-за того, что в самих газелях грязь, некоторые даже прокуренные достаточно сильно. Так дорого. Как можно? Вот с каждым годом дорожает и дорожает. Как людям жить? Вот скажите, пожалуйста. Конечно, дорого. И так и 20 рублей уже дорого было. А тут уже сразу 22. Тарифларны яңа транспорт алу автомобильләрне ремонтлау өчен арттырганнар. Ягулык кыйммәтләрендә тәэсир иткән. Йөртүчеләрнең кереме артса да, кайберәүләр тариф үзгәрүне шатмый. Беренчедән 22 сумнан сдача бирү җайсыз. Икенчедән 2 сум зур роль уйнамый, ә пассажирлар санын киметергә мөмкин дип исәпли алар. Повышение оно неизбежно. Это все равно должно было быть. Вот. Но чтобы было все как-то на уровне одинаково, чтобы нас не поджимали этими тарифами. С другой стороны, людей меньше будут ездить, потому что на муниципальном транспорте проезд 19 рублей остается. Также по карточкам. Поэтому к ним больше будут садиться, к нам меньше будут садиться. Чыннан да транспорт картасы кулланганда акчаны янга калдырырга мөмкин. 50 утруга исәпләнгән карта белән юл йөрү бәясе 15 сумга чыга. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрне чиста тотарга кирәк. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә экологик 2 айлыкка йомак ясаганда мэр Наил Мәхдиев шуңа өндәде. Бу вакыт эчендә 2,5 гектардан артык территория чистартылган, 10 меңнән артык агач утыртканнар. Шулай ук 39 чүплек юк ителгән. Әмма бу эш туктала дигәне сүз түгел. Чаллыда һәр чәршәмбе чисталык көне дип игълан ителә. Этот день должен быть днем массовой очистки, еженедельно поддерживать нужно порядок. Удобна среда, давайте среда. Бүген мәктәпләрдә бердәм дәүләт имтиханнары башланды. 11 сыйныфлар география һәм информатикадан сынау тоттылар. Беренче имтихан ничек узды, алда чыгарылыш сыйныф укучылары нәрсә көтә, хәбәрчеләребез сөйләр. Көндезге сәгать 1 ярты, имтихан 2 сәгать дәвам итә. Укытучылар дулкынланып шәкертләрен көтәләр. Менә беренче кеше география биреп чыга. Многие считают, что это такой второстепенный предмет и просто для баллов его сдают, чтобы побольше набрать. Для меня он интересен, поэтому я серьезно к этому отнесся и думаю, что сдал успешно. Быел географияны Чаллыда 14 укучы, информатиканы 166 укучы сайлаган. 11 сыйныфлар имтиханны 7 урында бирәләр. Пунктларның барысы да махсус җиһазландырылган. Онлайн һәм офлайн күзәтү, металл эзләгеч, керезе элемтәне чикләү һәм башкалар. Һәр мәктәптә 15 кешедән торган комиссия эшли. 7 пункттың 11 сыйныфлар өчен 2 пунктта шушы кимнарны үзебез печатләячәкбез. Менә шушы үзгәреш булып тора инде һәм биология фәненнән 30 минутка вакыты артыграк билгеләнгән. Эштәлегенә килгәндә инде бу материалларның тест заданиялары быелгы уку елыннан бетәчәк дисәк, бетә күп фәннәрдән, физика, химия фәннәрдән ул мисал белән задача булып калачак. 31 майда 11 сыйныфларның математикадан мәҗбүри дәүләт имтиханы көтә. Имтиханнарның нәтиҗәләре 10 көн эчендә билгеле була. Бердәм дәүләт имтиханнары 19 июньдә төгәлләнергә тиеш. Кабат тапшыру вакыты сентябрьдә. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәгариф темасын дәвам итеп, быел 9 сыйныфны тамамлаучыларның яртысынан артыгы мәктәптән китеп, һөнәри белем алырга җыена. 43% 10 сыйныфка бара. Шәһәр күләм үткәрелгән анкета шундый нәтиҗәләр күрсәткән. Бу саннар бүген эшлекле киңәшмәдә әйтелде. 11 сыйныфны тамамлаучылар югары белем алырга җыена. Кайда укырга баралар дисәк, беренче урында Казан, Алабуга, Әлмәт югары уку йортлары, икенчедә Чаллы институтлары һәм университетлары, өченче урында Россия вузлары. Башка җирләргә укырга китүче
эшчеләре саны елдан ел артуга бара һәм моның үз сәбәпләре бар дип аңлатты башкарма комитет башлыгы урынбасары. Растет престиж и популярность специальностей, которым не обучают в наших вузах. Это медицинские, военные, химия и нефтеперерабатывающая промышленность, наноинженерия. Балаларның җәйге ялы һәм хезмәтенә килгәндә, быел бу максатка республика 77 миллион сум акча бирә. Тагын 4 миллионы шәһәр бюджетыннан каралган. Мәктәп яны лагерьларында 10 меңнән артык бала ял итәчәк, 2300 яшүсмергә эш урыннары әзерләнгән. Бүген шәһәр предприятие кешеләр проекты кысаларында журналистлар өчен заряд предприятиесенә пресс-тур оештырылды. Хоккей кешекәләре җитештерү заводын моннан 2 ел элек танылган хоккейчы Россия җыелма командасы составында 3 тапкыр дөнья чемпионы Данис Зарипов ачкан иде. У продукцияга ихтыяҗ бар, шаллы кешекәсен хәтта Владимир Путин да сынап карады. Бүген предприятиедә 90 кеше эшли. Җитештерелгән товарны махсус сәүдә шелтәрендә селтәре аша сатуны җайга салу буенча сөйләшүләр алып барыла. На клюшках мы не собираемся останавливаться, но пока хочется, знаете, сделать акцент на клюшки и довести их полностью до ума и расширить линейку моделей и потом уже думать о остальных продуктах. Хәзер рекламам Шалода Соло первый мебель үзәгеннән акция узды. Безнең төбәктәге иң эре йорты җиһазлары кибете призлы шимбә акциясын 3нче тапкыр уздыра. Бу юлы төп бүләк Сочига 2 кешелек юлламаны кем отканы карыйбыз. Соло первый мебельный шаллы халкына шатуры буларак билгеле. Ул сатып алучыларның ышанычын яулаган кибет. Мәйданнар арттыргач, сәүдә үзәге залларында 50ләп фабрика һәм җитештерүченең җиһазлары сыйган. Бу Россия, Европа, Кытай продукциясе. Бирдә һәр клиент зауыгына һәм акчасына карап җиһаз сайлый ала. Уртача бәйдән премиум классы эксклюзивка кадәр. Сатып алучыларга күп төрле акцияләр һәм бүләкләр дә каралган. Мы хотим сделать покупку мебели еще более радостной. Качественная мебель, хорошее обслуживание и выгодное предложение – это наш стандарт. А акция – это приятное дополнение, шанс выиграть приз. А 25 ноября у нас состоится финал акции «Купи мебель и выиграй автомобиль». Мы рады вас видеть в нашем магазине. Приходите к нам. Бу юлы Соло первый мебельный үзәгеннән төп бүләк 7 көнгә Сочига 2 кешелек юллама. Надеялся на выигрыш, тем более сегодня день рождения. Все-таки фортуна повернулась ко мне лицом, скажем так. И главный приз этой субботы достался все-таки нам. Соло клиентларына акциялар, ташламалар һәм махсус тәкъдимнәрдән тыш Шатур мебель фабрикасы тагын 7 бәхетле сатып алучыга Италияның Римини шәһәренә 2 кешелек юллама бүләк итәчәк. Яхшы сыйфатлы йорт җиһазы алып отышлы буласыгыз килсә, фабриканың Шалыдагы, Түбән-Кама һәм Алабугадагы кибетләренә барыгыз. Татарстанның төп әдәби журналы Казан утларына 95 ел тулды. Ул 1922 елдан бирле берөзлексез нәшер ителә. Хәтта Бөек Ватан сугышы вакытында да күпләп газета журналлар ябылып торган чорларда да чыгуын туктатмаган. Халкыбызның тарихы, рухи мирасы һәм хәзерге хәлем журналның төп темасы. Татар язучыларының иң яхшы романнары, повестлары, хикәяләре беренче булып шушы журналда дөнья күрә. Казан утларында шулай ук пьесалар, күренекле шәхесләрнең истәлекләре һәм көндәлек язмалары, театр һәм җыр сәнгате турындагы мәкаләләре, юмор, сатира әсәрләре басыла. Билгеле, безнең Шаллыда яшәүче татар язучыларында, рус язучыларында әсәрләрен тәрҗемәдә бу журналда без бик еш күрәбез. Һәр сонда диярлек безнең әсәрләр басылып тора. Гомумән, Казан утлар журналында басылып чыкмаган зур әсәр китап нәшриятында китап итеп басылуга лаеклы түгел дип, элекке вакытта ук безне искәртеп киләләр иде. 1 июньнән Татарстанда Мөхәммәд Аллаһ илчесе фильмы күрсәтелә башлый дип яза Татар-Информ. Ул пәйгамбәрнең балачагына багышлана. Иран режиссеры Мәҗит Мәҗиди кинотасманы 7 ел буе төшергән. Шуның 3 елын ул белгечләр белән фикер алышуга багышлаган. Фильм Рамазан ае дәвамында күрсәтеләчәк. Исегезгә төшереп, иртәгә уразаның 4нче көне Шалыда сәхәре 0 сәгать 56 минутта тәмам була, авыз ачуын 9 сәгать 59 минутта. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын.